Хәерле кич. Коронавирусны хәтерлисезме әле? Июнь айында ширнең шигенүен, хастаханәләрнең тынычлануын күреп, җиңел сулап, шикләүләрне дә бетергән идек. Әмма көзгә аяк басканнан бирле, әле тегендә, әле монда йөткерүчеләрне ишетеп, мәктәпләрдән борыннарын мышкылдатып кайткан балаларны күреп, кабат эш поша. Респиратор ширләр сезоны килеп җитте. Алар белән бергә коронавирус та кабат баш күтәрмәсме? Бақсан күрсәң, Россиядә коронавирус белән ширләүчеләр саны маска кию режимын бетерүгә үсә башлаган икән. Гел шикләүләрдә яшәүдән туйгангамы, без моңа артык игътибар гына бирмәгәнбез ахры. Ләкин яллар, алар белән бергә тынычлык та үтте. Коронавирусның яңа штаммнары, яңа дулкыннар, вакцинация кабат төп темага әверелә. Алда безне нәрсә көтә? Бүген шул хакта сөйләшербез. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр ул килешү, кызыл килешмәү билгесе. Диана ханым, беренче сорау сезгә булыр. Менә хәзерге вакытта коронавирус ни хәлдә һәм аның ничәнче дулкынын күзәтәбез без бүген көндә? Белгечләр әйтүенчә, без табиблар күрүенчә 6нчы дулкыны бара коронавирусның. Ул август башларында башланды. Аны күбрәк әйтәсем килә, Турциядан алып килделәр бугай. Ул шул респиратор вирус авырулары кебек җиңел генә дә бара, ләкин кайбер кешеләр авыр да кичерәләр бу авыртуны. Аның симптомнары үзгәрәме? Юкмы? Менә бүген көз айларында аның симптомнары нинди? Нәрсәгә игътибарлы булырга кирәк? Коронавирусның аның бит үз симптомнары юк. Ул бөтен ОРВИ кебек ага. Аның үзенчә күрә теге баштарак әйтәдер, борын истими башлый дип. Хәзер кешенең борыны да истия, кай вакыт ансы да бетми. Менә хәзер күп кешенең тамагы авырта. Бу ОРВИмы, бу коронавирусмы, һәм аны ничек танырга белергә? Минем уйлавымча, тамак авырту хәзер күбрәк җылылык булмагангадыр ул. Кешеләр җәйдән соң сразу салкынга килделәр, өйдә салкын, эштә салкын, шуңа ширләнәләр, авырталар. Температура күтәрелсә инде, ул вакытта табибларны чакыртып карарга кирәк. Без экспресс-тестлар ясыйбыз, шуннан билгеле була коронавирусмы юкмы икәнен. Алайда дөрестән дә ассызыклап әйтә торган әйбер. Теге үз белдегем белән миндә шул бугай, миндә бу бугай дип торуны инде күптән онытырга вакыт. Балаларга килсәк, инде мәктәпкә йөри башладылар, бакчаларга йөри башладылар. Таралачак инде бөтенесе берәр ай әйләнеп йөриячәк шулай. Аның эчендә коронавирус та булыр, һәм ул сезонлы чиргә әверелер дип әйтә алабызмы без бүгенге көндә? Әлбәттә, ул без шуңа барабыздыр инде ул. Шулай булырга да тиештер инде ул. Чөнки коронавирусның үзгәреше, менә шу аның векторы инде менә шу 2 ел ярым эчендә ул күбрәк инде шул безнең респиратор вирусларга әйләнеп бетте. Шуңа менә монда минем сызыклап әйтәсем киләдер инде бүгенге көндә менә балаларның да ОРЗ белән авыртуларын яки коронавирус белән авыртуларын без аларның шул тест системалары эшләмәсәк, аны аерып булмый. Чынлыкта да менә шуңа күрә без әйтәбез икән, тест системалар бар икән, безнең коронавирус булырга мөмкин. Әгәр без аны эшләмибез икән балаларга, табибларга йөрмибез икән, әлбәттә без аны белмәячәкбез бу коронавирус икән. Эпидемиологик вазгыять нинди хәзерге көндә республикабызда, Казанда? Бу атнада безнең республикада 6919 ковид авыруы теркәлде. Әмма хәзер инде артымның темпы кими бара. Соңгы атнада 30% артты, инде узган атнада артым 73% иде. Авыруларның 95% ОРВИ формасында үтә. Әгәр дә алсак, беренче 2 елны пандемияның, анда ОРВИларга 60% туры килә иде. И пневмония авыруы белән 10%-тан артмый хәзер авырулар, беренче 2 елда 30%-тан арта иде. Менә коронавируска бәйле шикләүләр бүгенге көндә без алардан киттек, ләкин ул приостановлен итеп тора, туктатылды, туктап тора дип тәрҗемә итсәк була инде, әйме? Кире кайту шартлары, без якын арада яңадан маскалар киербез, яңадан бөтен җирләрне ябып бетерләр дигән курку урынлымы икән? Бу эпидемиологик ситуация ничек булуына карар.
Менә хәзерге вакытка әйтсәк, безнең республикада да омикрон варианты таралды 95%, ә инде 5% дельта варианты. Бу 2021 елның варианты. Әмма ләкин безнең республикада хәзер 7% бара. Бер яңа вариантның BA4 һәм BA5 дибез, 7% тәшкил итә, ә инде яңа вариант Кентавр 0,1% бара. 2 авыру теркәлде Кентавр. Инде буларга карасак авыруның таралуы бар. Әмма ләкин монда инде уйный кешеләрнең ничек саклануы беренче вакытта ул прививка ясау. Кентаврны бик йогышлы дип әйтәләр, ләкин менә сезнең әйткән соннарыгызга караганда ул кадәр элекеге кебек куркыныч дип әйтеп булмый, ул кадәр дию дөрес түгел бу очракта. Вирусларга килсәк, аларның табигатына килсәк, аларга бит инде кергән организмны софтан чыгару һәм бөтенләй юк итү үзләренә дә кирәкле әйбер түгел. Һәм киләчәктә бу шул исәптән коронавируста күпкә җиңелчәрәк вируска һәм үлемгә китерми торган вируска әйләнәчәк дип әйтә алабызмы? Аларга хас әйберме бу? Без аны хәзер дә күрәбез. Ул бит паразит буларак, паразитлар бит алар бит үзләренең хуҗаларын үтерергә аларның ниятләре юк, чөнки хуҗалары үлсә, үзләре дә үләчәк. Шуңа күрә менә монда адаптация бара. Ул елдан-ел җиңеләячәк и менә хәзер без аны күрәбез инде. Ул коронавирусны ОРВИ симптомлар буенча ОРВИдан аерып та булмый. Һәм менә әйтеп киттеләр, пневмония очраклары да азайды. Шуңа күрә без ул процессны күрәбез һәм ул дәвам итәчәк. Үләннәр белән менә дәвалау ни дәрәҗәдә дөрес икән? Мәсәлән, коронавирусның профилактик чарасы булып үләннәр үчү, ул сезнеңчә яхшымы, начармы, ничегрәк? Үләннәр, витаминнар үчү, ул начар да түгел, яхшы да түгелдер. Ул кешенең ничек үзен хис итә, шулай эшли инде. Ләкин менә температура күтәрелеп килсә, без бит мәтрүшкәле чәй, баллы чәй эчәбез. Без аны эчсәк, организмга су күбрәк керә, без тирлибез. Шуңа нишләп файдасы булмасын? Шуңа күрә без Ефирая ханымны да чакырдык, үләннәр буенча белгеч. Менә нәрсә киңәш итәрдегез эшергә көз айларында? Авыртканчы һәм авырткач. Как раз менә иммунная система бик яхшы вакытта үләннәр эшергә. Можно заранее, можно авырткан вакытта, авыртканнан соң еще күбрәк эчәргә кирәк. Шуның өчен үләннәрнең телесе бар, бауырларга, биерләргә, калкынсыман безгә, лимфатическая система үпкәләргә ла дөнья. Әйдәгез әле файдалы булса тамашачыларыбызга исемнәрен әйтеп. Каны сыклатабыз. Кабит чыккач. Вот. Аның эчендәге донник үләннәре бар, тубылгы үләне бар, тавылга. Аннан соң тал кайрысы бар, каны сыклата, усак кайрысы каны сыклата, калмак үләне каны сыклата. Аннан соң имбир, аларны күп кеше белә инде, аннан соң сарымсак каны сыклата. Диңгез балыгы омега-3 бик катлы каны сыклата ашаган вакытта. Аннан соң сарыгы итеннән пешергән шупалар каны бик катлы сыклата. Просто сарыгы итен кыздыра кирәк түгел ул вакытта. Абай үпкәләргә ул дигән нарат, ылысы, наратның күркәсе, наратның бирләре, берләре. Аннан соң тамырлар, алтын тамыр бик яхшы бара, туканы при высоком давлении күтәренке вакытта бик каты эчәргә ярама. Аннан соң теге тиши тамыр, ул солодка белән лакрица, ул да бик яхшы бара. Вот, например, кытайлар хәзер бик каты андый экспериментлар эшләр, бик каты делают исследования, алар как бы вот иң беренче урында бара. Фирая менә исследование дигән сүз әлбәттә бик әйбәт, ләкин менә сез үлән җыючы буларак, сезнең медицина белән мөнәсәбәтләр ничегрәк? Таныйлармы, танымыйлармы? Аңа халыкның игътибар бирә, халык игътибар бирә малай. Үләннәргә җыган вакытта, теге җылмалар эшләгән вакытта, шул тамырлар салган вакытта кешегә булыша, менә күренеп тора ничек булыша. То есть давлениене карап эшләгән вакытта. То есть как менә игътибар карыйбыз, кешенең давлениесе күпме, шикәре күпме? Менә шул вакытларны, шул нюансларны карап, җылма җыган вакытта яхшы булыша, Аллага шөкер. Айдар, син нәрсәдер әйтәсең килә бугай. Күптән кызышып тора инде. Беләсеңме нәрсә? Үләннәр белән дәваланасыңмы син? Менә шуннан да Фирая ханым белән беренчедән килешергә була бер яктан, име? Икенче яктан әлбәттә бу бик бәхәсле мәсьәлә. Монда теге официаль, рәсми медицинаны мин тәкъдим итәм, шуңа күрә әлбәттә үләннәр алар табибларның булышчылары булырга мөмкин.
Әгәр дә сез үзегезнең сәламәтлегегезгә бик игътибарлы карыйсыз икән, әгәр дә сезнең барлык хроник авыруларыгыз билгеле икән үзегезгә, чыннан да табиб белән берлектә, бергәләп сез бу үләннәрне кабул итә аласыз. Ләкин менә бу Бары тик шул очракта гына. хәзер инде бу бик зур озын гына монологтан соң тамашачыларга нәрсә әйтәсем килә. Чыннан да бары табиб киңәше белән генә үзегезнең шәхсән терапевтыгыз булырга тиеш, шулай бит инде. Шуннан соң да аларны кабул итәргә мөмкин. Менә минемчә, мин әлбәттә менә бу теге Атхаркевич дип әйтәбез бит, ковид белән үзем авырдым, шуңа күрә анда теге котлаулы химик препаратлар белән бергә миңа менә бу үләннәр дә булышты. Чөнки менә бөтен нәрсәне чыгарып бетерергә кирәк, шулай бит, чөнки сулыш киң булырга тиеш, иркен булырга тиеш. Һәм менә даими рәвештә мин үләннәрне эшкәлим. Ләкин табиб бу хакта белә. Сезнең дулкынны электреп алып, үләннәр ул ярар. Әйме, ул гомергә булган әйбер, бадлар бар бит әле тагын. Шул исәптән дәвалау булмаса да, дару дип саналмаса да, реабилитация вакытында бадны бик яратып төртүчеләр бар. Бу очракта без бадларга карата нәрсә дип әйтә алабыз? Беләсезме, бадлар дигән ямсыз сүз дип саныйм яны, чөнки монда шулай ук хәзер бит ничек маркетплейслар бар. Һәм кеше керә дә интернетка, ой, менә бу ни D витамины күп ашарга кирәк. Ашыклар белән. Әйе, омега 3, С витамины. Барысын да әйдәгез тутырабыз. Теге моңа бит ничекләүләр юк, беренчедән. Икенчедән табиб белми, әйтмиләр, киңәшләшмиләр. Һәм шомадан тыш артык менә бу батлар белән куллану, ул нәрсәгә, ул менә Илнур ничек уйлар, нәрсә әйтер. Һәм бу бик җиңел усул, менә мин хәзер аны эчәм дә тереләм. Котлаулы авыруга китергә мөмкин, бигер бауыр авыруларына. Бу шомадан тыш артык, менә бу бар бит безнең лекарственный теге дарудан килеп чыккан гепатитлар хәтта шулай бит. Шуңа күрә бу үлән, ул шул вакытта дару, ул шул вакытта да зыян булырга мөмкин. Һәм бат бигрәк тә сак булырга кирәк. Чөнки теге кеше инде җиренә җиткереп, аңламыйча, белмичә кабул итә икән, килә табибка, табиб бу очракта нишләргә тиеш? Авыртканда нәрсәгә игътибарлы булырга кирәк? Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Таяну нуктасы студиясендә коронавирус афаты турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Рекламага кадәр без батлар темасына да җиңелчә генә шәрехләр биреп киттек. Бу темага аеруча мин бер туктаусыз сөйли алам. Шулай да рәсми медицинага кайтыйк һәм яңа штамнар, яңа дулкын вакытында без ничек итеп каршы торачакбыз дигән берәр төрле күзаллау бармы икән бүгенге көндә. Штам үзгәрде, вакциналар әлегә килеп җитмәде дип беләм. Никадәр җитди проблема бу коронавирусның яңа штамнарын дәвалауда. Әлбәттә, балаларга карата инде безнең инде әле вакциналар да 12 яшьтән генә башлана. Шуңа монда инде без әллә ни бик аңа ышаналмыйбыз, чөнки безнең күбрәк әлбәттә кичкенә балалар белән эшләргә туры килә, чөнки алар белән инде шуңа без менә бүгенге көндә нәрсә әйтәбез? Менә Аллага шөкер, чыннан да менә балалар арасында коронавирус ул тагын да җиңелрәк үтә башлады. Бу чыннан да әйбәт яхшы хәбәр безгә, ләкин монда нәрсә әйтергә кирәк? Менә әгәр дә безнең шушы менә эпидемия булып китсә, әйтик инде менә Роспотребнадзор әзәйде дә әйтә, әгәр дә күбәеп китсә, күбәйгән саен барыбер ниндидер үлемнәр килеп чыгарга мөмкин. Чөнки бит менә сез бүген әйтеп киттегез, нәрсә шикләнәләр кертерләр микән, юк микән дә. Менә монда бу коронавирусның яңадан нинди үзен алып баруын белеп. Чөнки менә балалар арасында бит алар вируслар бик күп. Безнең балалар алар һәрвакыт арта я энтеровирус, я аденовирус, бөтенесе бар балалар. Ләкин менә бу вакытта без ограничениялар кертмибез. Ансаңлашыла, алай да менә көзгә кердек. Коронавирусны түгелме менә шул бик күп ширләр безнекә киләчәк барыбер дә. Әтиянинең кул астында булырга тиешле дарулар яки препаратлар алар ниндиләр? Төп препарат дип әйтик. Ну, респиратор вируслар арасында иң беренче ул нәрсә безнең температура. Әлбәттә, температурадан каршы өйдә һәрвакытта дару булар минемчә булырга мөмкин. Әмма инде калганнары аның, чөнки мин күп кенә үземнең пациентларга да әйтәм, әлбәттә, соңда ул беренче 3 көндә баланы күбрәк су эчәргә кирәк, температурасы күтәрелә икән, температурадан каршы дару бирә кирәк, һәм бала артыннан күзәтергә кирәк. Әгәр дә бала йөгереп йөри икән, ашый икән, эчә икән, борыннан маңкага икән, аның диагнозы очевидный, ул острый респираторный вирусный инфекция дип әйтәбез инде. Шуңа аны артына күзәтергә кирәк. Узганча булсын диде, түзеп карап торасың инде. Менә безнең бүгенге вазгыятны нәрсә катлауландыра ала?
Шул, мәсәлән, битлекләр кимәүме ул күп җирдә, күп халык йөргән җирдә йөрүме нәрсә катлауладыра? Әйткәнемчә, без хәзер респиратор вируслар һәм грипп сезонына кердек. Һәм шушы очракта иң ситуацияны катландыру әйбере ул микс инфекция барлыкка килү. Ягъни респиратор вируслар һәм коронавирусның кушылуы. Яисә грипп һәм коронавирусның кушылуы иң катлаулы булырга мөмкин. Алар икесе бер кешегә йога дигән сүзме? Бер кешегә йөргә мөмкин. Бу сәламәтлекне бик какшатырга мөмкин бу. Шуның өчен әле бүгенге көндә без авырулар арасында риновирус һәм РС вирус кына табабыз, грипп табылмый. Шуңа күрә менә хәзер именно хәзер иң әйбәт вакыт прививка ясау грипптан. Грипптан прививка ясау һәм коронавирустан прививка ясау ярты елга бер. Сез ике чирнең бер кешегә йога алганы турында әйттегез, кабаттан чирләүчеләр проценты турында берәр төрле мәгълүмат бар микән? Чөнки коронавирус белән бер тапкыр чирләп чыккан кеше ул бит инде тынычлана. Булды менга йокты, мин терелдем, инде хәзер иммунитет бар дип уйлый. Күрсәм баксан, коронавирус аңа көчсезләндерелгән иммунитетка яңадан килеп ябышырга мөмкин. Мондый очраклар күп булдымы? Мондай очраклар бик күп булды. Коронавирусның һәр дулкыны белән бер үк кеше авыртала. Чөнки ул менә ярты елдан ярты елга чама белән килә. Кешеләр инде иммунитетлары әзәя. Менә вакцина ясарга вакыты җитә, ләкин ул аңа бармый, әле бар, сертификатым бар, вакцина ясамыйм диде, яңадан авыртырга мөмкин. Менә вирус хәзер җиңел бара, коронавирус җиңел бара дибез, ләкин аның бит осложнениялары күп. Чирдән соң сиздерә торган. Чирдән соң сиздерә торган. Аны күбрәк инде ВМП центрлар, МКДЦ, РКБлар белә торгандыр. Чөнки аларга киләләр безнең яшь пациентларда, өлкән возрастагы пациентларда инфаркт, инсультлар белән. Менә карагыз әле, коронавирустан соң менә чыкты хастаханәдән кеше, әйтик, бер ай, 2 ай вакыт узды. Әйбәт кенә йөреп тора. Аңа иң беренче чиратта күңелен тынычландыру өчен кая барып, нинди анализ бирергә кирәк? Аңа поликлиникага барып, углубленный диспансеризация узарга кирәк. Нәк 60 көн узганнан соң, больнистан чыкканнан соңма, өйдә авыртканнан соңма, без углубленный диспансеризация уздырабыз кешегә. Анда анализларда бирәбез, аның анализның күләме зур, ФВД ясыйбыз, 6-минутный ходьба дип атала ул, йөрәкнең ничек нагрузкаларны уздыруын карыйбыз. Шул чаралар, алар пациентның нинди осложнениялары булмавын күрсәтә. Менә безгә рекламадан соң Гөлназ ханым да кушылды. Гөлназ, сезнең 2 бала һәм сез ничек профилактик чаралар күргә тырышасыз? Шулай мәктәпкә йөрисез бит инде. Минем гаиләмә калса, иң мөһиме безнең инде ризыктан тора дип шулай итеп инде күз алдыма китерәм. Чөнки машинага килсәк тә без бензинны яхшысын салсак, бензин озак йөри, яхшы йөри. Шулай ук кешегә килгәндә без нәрсә ашыйбыз, шул безнең организмга тәэсир итәчәк. Нәрсә ашарга киңәш итәсез? Яшелчәләр, үләннәр, менә җәй көне үзебезнең җиләк җимешләребез, үз бакчабызда утырткан бит инде. Менә балаларга тырышабыз инде смузилар ясарга шушынардан. Һәм инде әйтәм бит, менә шул ят кергән әйберләр, анда шоколадлар, чипслар, бөтенсе бит инде алар канцероген, бөтенсе зыянлы. Менә балалар шуны ашый инде, әлбәттә, ашамыйча да булдыра алмыйм мин үземдә. Шуңа күрә мин организмны тырышам чыныгыттырга, мин тырышам балаларны һәм үзем селтәләндерергә, ощелачивание организма төрле ысуллар белән, яшелчәләр белән, аннары яшелчә булмаса минераль су, аптекадагы инде кибетнеке түгел, Кавказга барып, андагы минераль суны эчеп барып кайтырга була. Яисә инде безнең якынрак җирләрдә дә бар. Яисә алма уксусы, кем нәрсә инде таба, перекис сода дигәнне инде ансы халык үзе хәл итәчәк. Халык дигәннән, менә халык хәзер артык үзен иркен тотмыймы? Менә бу маскалар турында да оныттык. Луиза, шуннан да менә бу үздегүләр турында әйттегез бит инде. Шулай бит, ягъни
Без хәзер аерым хәтта тапшыру әзерлибез, менә шушы үзлегүләргә багышланган. Ягъни менә бу ковид җиңелчә үтә, шуның белән шул уйламагыз дигән сүз түгел. Чөнки Аякта гына үткәрәләр. Аякта үткәрәләр һәм башкаларны зарарлыйлар, юктырталар шушы авыруны, ләкин менә бу ярты елдан соң, 3 айдан соң, кемнеңдер 1 елдан соң үзлегүләр барлыкка килә. Ягъни ул кинәттән хәлсезлек, кинәттән соң теге кадер юкка чыга, юклап булмый бөтенләй. Менә шуның турында онытмаска кирәк. Нинди генә җиңел рәвештә, җиңел формада әлеге коронавирус инфекциясе узмасын, аның үзлегүләре бик катлаулы булачак. Шуңа күрә инде монда вакцинация кушылам. Менә битлек турында сөйләгән вакытта мин хәзер инде яңадан менә бу август, июль ахырыннан битлекләргә күчтем. Теге медицина учреждениеләрендә гына түгел, гомумән теге үзәкләргә барган вакытта, сәүдә үзәкләренә барган вакытта, чөнки ярар башкалар миңа бу ниткән дип карасалар да, ләкин мин бу очракта үземне 50% булса да саклыйм, чөнки калганнар кимәгән. Бу очракта инде 100% юкмый дигән сүз түгел, ләкин мин шул ук 50%-ка үземне шул ук ОРВИ, грипп, башка төрле йогышлы авырулардан мин саклап калам. Шуңа күрә барлык тамашачыларга мин әлбәттә менә шушы битлекләрне еракка куймаска һәм үзләре белән йөртергә. Ул безнең көндәлек аксессуарга әйләнәчәк инде барыбер иртәме соңмы. Без аңа инде ияләшеп тә киттек кебек. Вакциналарга килсәк, менә хәзер Назаль вакцина турында да сөйлиләр. Бу вакцина узырга теләүчеләр булса, ул берәр шушы киләчәк штамнардан саклый дигән сүз буламы инде ул. Элеккеге вакциналар тәкъдим итсәләр, алардан теге баш тартырга яки көтеп торырга кирәкме? Бу акланган әйберме шул дәрәҗәдә үзеңне куркыныч астына куеп, тегесен көтим әле дип әйтү. Бу альтернатив вариант кына менә бар бунда вакцина, бар менә мондай вакцина. Вакцинага килсәк, бу Назаль вакцина икенче вакцина түгел. Ул шул ук бер үзен күрсәткән инде Гамковидвак, халыктагыча Спутник Ви дигән вакцина. Аның кертү формасы үзгәргән. Назаль форма ул насадка белән, махсус ясалган насадка белән кертелә борын эченә. Һәм шунда борын эчендә слизистыларда иммунитет барлыкка килә. Ул бит безнең коронавирус воздушно-капельный инфекция. Иң беренче утыра торган урыны аның шунда. Сулыш белән керә. Иң беренче утыра торганы шунда. Теге авыр ага торган үпкә формалары булганда элегрәк без аны борыннан тотып та өлгерә алмыйдыр. Ул төшеп китә, ул анда пневмонияны барлыкка китерә. Хәзерге без аны тотып алабыз иммунитет белән борын эчендә үк. Иммунитет эшли башлый, вирусны зурайтмаска, күптәрмәскә ул булыша. Җиңелрәк вакцинамы юкмы менә кадаганга караганда? Узуы аның җиңелрәк. Ләкин бу Назаль вакцина, Назаль кертү, борынга кертү вакцинасын аны беренче иттереп ясап булмый. Ул кеше инде вакцинированный кешегә генә бара. Без аны шул бустерныйма, повторный вакцинациягә кулланабыз. Айдар, препаратлар турында әйтеп китсәк, шундый шур булды бит, биткән икән, табып булмый икән дип йөргән вакытлар. Хәзер менә бу яңа штаммнар килгән вакытта үзен шын яраклы препарат дип күрсәткән нинди даруларны кул астында тотырга була. Әлбәттә, без инде тамашачыларга теге закон буенча да шулай бит инде, һәм инде теге башка кануннарга нигезләнеп даруларның исемнәрен атай алмыйбыз, кызганычка каршы дип мин саныйм үземчә. Ләкин һичшиксез бу менә Илнурга мин кушылып әйтәм, ул һәр төрле йогышлы авыруларга каршы тора торган препарат өйдә булырга тиеш. Менә бу кичкенә генә аптечкагызда ул чыннан да булырга тиеш. Противовирусны дип әйтәбез. Вирусларга каршы. Һәм икенчедән әлбәттә температураны төшерә торган препаратлар. Алар әлбәттә булырга тиеш инде. Һәм инде витаминнар турында онытмаска, чөнки витамин шул С витамины ул бит инде бер чиләк афлюсунсыз шул утырып ашый алмыйсыз. Яки анда җир җиләген бер чиләкне ашап бетерә алмыйсыз. Шуңа күрә инде анда 1000 дозасы белән 2000 дозалы бу очракта С витамины шул шипучка дип әйтәм мин. Мен һәр вакытта да аптечкада ул минем бар. Һәм аның иң мөһиме, шуның турында торга ярамый, даруларның, витаминнарның, кемдер анда батлар белән исләре китә, яраклылык вакытын белергә кирәк. Һәм яраклылык вакытын карап, контрольдә тотып, инде шунда ук ташларга кирәк. Әгәр дә чыккан икән. Искәндәр, менә ковидтан саклану өчен нәрсә таяну ноктасы булып торга тиеш һәрберебез өчен дә? Үзебезнең саклык.
үзебезне һәм башкаларыбызны саклыйк, авырмыйк, сәламәт булыйк. Рәхмәт. Без дә шушы теләкләргә кушылабыз һәм иң беренче чиратта үз сәламәтлегегезне бары тик белгечләргә, бу очракта табибларга гына ышанып тапшырыгыз дип ассызыклап әйтәсе килә. Сакланганны Аллаһ Тәгалә саклар дип әйтәләр халыкта, шуңа күрә бер үк сакланып йөрик. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.